Hayırlı dostlar, baya Лавкага кирдим. Лавкага киргеш, как раз обед vakti. Школьниклар бик күп иде. Алар ниясте Лавкадан ала. В основном бөтенесе ала 10 кишидә түл, 20 дә, вообще бик күп, 50 кишидән, наверное, күбрәк алан кирде. Полный Лавка иде, магазин. Берчесе ала лапша, доширак, 5 пакет, индоми, ничек анарга тагы атела. Бөтенесе шул сухой паекларны алалар. Школдан соң алар сразу аны ашый. Сез беләсез, анда составы, скажем так, не очень полезный аның составы. И сразу на голодный желудок алар шул сухой прям макаронны ашыйлар. И соответственно бик күп зарар аларның саулыгына килә. Просто чыдамастан килеп инде бу видеоны яздырам. Постоянно күрәйдем, балалар бер бала, 2 бала тоткан ашылар шул сухой паекны. Но бүген кергәч Лавкага просто прям массовый шундай. Балалар бөтенесе ала, ул бәя түгел, 29 сум всего лишь тора, самое очень злосо. Шул доширакны алар ашыйлар, и үгә баргач аларның ашаклары да киләми, алар тук була. Шуңа күрә үзебез сакламыйчык балаларны беркем дә сакламый. Балаларыбызны багыйк, альтернативаларга предлагать итик. Несте була шул сухой паекка заменять итәргә. Или же вот банан киреп алдым. Или же банан була аларга, була фрукты аларга, була ничектер үзгәчә мотивировать итәргә. Но по мере возможности шул ашлардан балаларны кирәк әзәйтергә. Мин каршы түгел сухой паекка, но һәр көн регулярно, систематически аны ашау әлбәттә дә саулыкка бик каты зарар китерә. Хәзер аны балалар может сизмәскә, но киләчәктә алар бик заиф, бик слабый, бик саусыз поколение может булырга из-за того, что шул затларны гына ашыйлар. Шуңа күрә һәрбер родительнең әлбәттә дә өстендә ответственность үзе изучать итсен, үзе укысын, белсен аның кирәклеген яки кирәкмәгән булганын. Шуннан гына ул аңлар шул ашларның зарарлыгы. Апалар, абылар, саклыйк балаларыбызны. Аллаһ Тәала һәрбер үгә саулык бирсен, тынычлык бирсен. Шул видео полезны булса, бер семьяга гына польза китерсә, алхамдулилля, мин әйтәм, ул уже миңа бик зур достижение. Шуңа күрә балаларыбызны багыйк, балаларыбызны саклыйк. Без балаларны бакмасак, әни әтие бакмаса, якыннары бакмаса, шаныгыз беркемгә дә безнең балаларыбыз кирәкми. Уңышлар.